Газетте авылдан читтә жүргән кешеләрне без күреп бетермибез. Үзебезнең урамда жүргән кешеләрне күбрәк күрәбез инде. Менә авторлар белән дә шулай. Читтә яшәгәннәргә игътибар да җитми, алар үзләре дә көн саен килеп җитә алмый. Ләкин Фирдәүс Хуҗин безгә көн саен, ай саен гына килә алмаса да, елга бер-ике тапкыр килсә дә, без аны никтер гел күз алдында тотабыз. Һәрбер язган әсәре журналда басылып барды. Аны мин хәтерләмим, 20 ел эшләп, бер генә әсәрен дә кире бурылган мине. Менә бу кешенең таланты турында сөйли инде. Чөнки без теге иркәләп үстергән буын ул кадәр үк теге ни була алмый. Бәрбер четерекле була иде. Менә Фирдәүс Хуҗинның шаккатан үзенең патриотик тәрбия алганына һәм ул безнең буынга хас буларак, сезнең белән безнең буынга хас буларак, шушы ватан сугышы курбаннарын һаман изләп табып тора иде аны. Һәм аларны шушы мәңгеләштерү буенча берәүләгәннәрне беркем дә мәҗбүр итми. Аның күңелендә патриотизм ята, аның күңеленең үзендә батыр солдат ята. Шуңа күрә аның бу Сослангер дигән әсәрен бит, инаны бик күп көттем мин, кемдә булса язар микән шуны дип уйлыйм. Үзебез бит инде монда утыргач, чыгып та йөри алмадык. Ул ниндидер вакыт табып, шуны табып язып, әле без гадәттә Фирдәүсне бал җыйгач көтәбез име. Ул менә шушы үзе дә умарта кыртына ошаган, чәчәктән чәчәккә җөреп, авылдан авылга, бит, вакыйгадан вакыйгага җөреп, шушыны безгә әдәби табынга куярлык, әдәби мөхиткә куярлык мал итә бит.